Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve alihi sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bugün tema bola turmushdagi sınavlar. Yani turmushdagi sınavlar har bir kishida bola. Yani dünyada bir kimde yok, kimde sınav kelmey. Sınav indi ol испытание deb atalaydi oruscha. Dünya Allah Teala indi dünyаны indi Allah Teala'ga buysuna. Менә bu dünya Allah Teala үзенең кануннарын куйды инде. Mesela кыяш, ай, буламы, ел фасыллары бөтенсе Аллаһка буйсына. Шулай ук тормышта кешенең төрле вакыйгалар була, ул да бөтен әйбер Аллаһ Теаладан килә. Бөтен нәрсә Аллаһтан килә. Коръәндә даже килә, яфракта селкенә Аллаһ Теаланың кушуы буенча инде. Yani yaфракта селкеми, Аллаһ Теала кушмаса, яфракта селкеми дигән инде. Бөтен әйбер Аллаһтан килә. Аллаһ Теала Коръәндә әйтә шундый аят: "Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллазî халакал маута вал хаята лияблувакум айюкум ахсану амала ва хувал азизул гафур." Аллаһ Теала кайсысы да барака китерде үлемне һәм тереклекне. Сезне сынар өчен. Кайсыгыз сез иң яхшы гамәлләрне күрсәтерсез ди. Ул көчле һәм гафу итүче зат. Әл-Мөлк сурәсе 2-нче аят. Yani Әл-Мөлк сурәсе бу Тәбәрк сурәсе инде. Шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, үлемне бар кылды ди. Һәм бу тереклекне бар кылдым ди. Ни өчен? Сынар өчен. Yani Аллаһ Тәгалә бу дөньяны барака китерде кеше өчен икән. Кояшны Аллаһ Тәгалә ясады кеше өчен. Кояшның нуры, кояшның җылысы безгә килә. Андары ел фасыллар кеше өчен, айны кеше өчен ясады, җирне кеше өчен ясады. Хайваннарны кеше өчен ясады, барака китерде инде. Хайван кеше өчен, менә, мәсәлән, сыер сөт бирә инде. Аның сөте белән сөтен ашыйбыз, творыклар ясыйбыз, сметанар ясыйбыз инде. Андары кортлар бар, кортлар безгә бал бирә. Бу да кеше өчен. Кортлар бит инде үзләренә генә җимиләр. Ул бит инде кеше аны җыя, шушы балны ала бит инде. Менә бу Аллаһ Тәгалә барака китерде үлемне һәм тереклекне ни өчен? Сезне сынар өчен ди. Yani biz bu дөньяга Аллаһ Тәгалә җибәрде ни өчен? Һәрбер кеше үзенә эш сорап бирергә тиеш. Һәм кайбер кеше бирә дә инде ул аны. Без кайдан килдек? Бу дөньяга ни өчен килдек бу дөньяга һәм кая барабыз? Эш сорау. Yani ул эш сорауга җавап Коръән безгә җавап бирә инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезне барака китердем, бөтен нәрсәне сезне дә бөтен әйберне инде. Ни өчен барака китерде? Менә сынар өчен дип әйтә. Тагын бер аятта әйтә, гыйбадәт өчен, Аллаһка табын сынар өчен. Андары кая барабыз үлгәннән соң? Ике юл инде. Бу дөньяда син нәрсә кәсеп итәсен, то, что заслужишь бу дөньяда, шуны Аллаһ Тәгалә теге дөнья бирә инде иншалла. Әгәр дә изге гамәлләр кылсаң, иҗмакка кертә, гөнаһлар җыйсан инде тамакка кертә. Шушы аятта галимнәр әйтәләр, Аллаһ Тәгалә үлемне һәм тереклекне бар кылды сынар өчен безне. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә аната тошты, без непременно бу дөньядан күчәбез теге дөньяга инде. Обязательно. Бу дөньяда калмыйбыз, беркем дә калмый. Шулай ук Аллаһ Тәгалә бу дөньяда төрле шәһвәтләр белән бизәдек. Yani русча әйтмешли, искусил страстями бу дөньяны инде. Кешенең шәһвәтләре бар, кешенең инде ашыйсы да килә, эчәсе дә килә, хәмерне дә эчәсе килә, кемдер наркотик та итәсе килә. Yani кешенең шәһвәтләре бар. Менә шушы шәһвәтләр кешене гыйбадәттән теге безнең телдә әйтмешли матый. Маты инде. Шул шәһвәт сәбәпле кеше дингә килә алмый. Гөнаһлар сәбәпле инде. Кем шушы теге сынауларны үтеп, Аллаһ Тәгаләгә буйсына икән, аңар Аллаһ Тәгалә әҗрен бирә. Кем Аллаһка буйсынмый, Аллаһ Тәгалә аңар гөнаһасын яза. Аны җәзасын бирәчәк теге дөньяда. Аллаһ Тәгалә көчле, могущественный зат, Аллаһ Тәгалә көчле. Шулай ук Аллаһ Тәгалә гөнаһларны да кичерәм дип хадисләрдә килә.
Аллаһ Тәала Құран-ы Кәримдә әйтә: "Ва наблукум биш-шарри вал-хайри фитнах ва илейна турджагун". Әл-Анбия сүрәсе 35-нче аятта Аллаһ Тәала әйтә. Сезне дие сыным дие, начарлык белән дә сыным дие, яхшылык белән дә сыным дие, фитнә шикелле, фитнә сымак. Фитнә була инде бу. Һәм сез безгә кайтачаксыз дие Аллаһ Тәала әйтә. Әл-Анбия сүрәсе 35-нче аятта. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне сыный начарлык белән дә, то есть бәла казалар килә. Аллаһ Тәала безне сыный яхшылык белән дә. Яхшылык белән сынау дигән сүз инде безгә Аллаһ Тәгалә матди яктан акча да бирә, йортны да салып куябыз, машина да алабыз, сәламәтлекне дә бирә Аллаһ Тәгалә. Кай вакытта сәламәтлек какшый башлый, кай вакытта акча да килә, кай вакытта да акча да килми башлый. Менә шулай итеп Аллаһ та безне сыный. Бөтен әйбер Аллаһка буйсынган, бөтен әйбер Аллаһтан килә. Тагын бер аятта Аллаһ Тәала әйтә: "А'удhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa la nabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wa anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin." Al-Baqara surasi 155-nче аят. Assalomu alaykum. Аллаһ Тәала шушы аятта әйтә: "Сезне әлбәттә сыным" ди. Монда килә: "Wa la nabluwannakum". Араб телендә сүз башында да монда килә усиление. Сүз ахырында да килә усиление. Это означает непременно, обязательно сезне сыным ди. Монда беркемдә дә сынаусыз калмый дөньяда. И Аллаһ Тәгалә перечислять итә нәрсә белән сыный. 5 әйбер. Минәл хауфи дип әйтә Аллаһ Тәгалә әйтә. Сезне сыным ди курку белән. Вал жуги, сезне сыным ди ачлык белән. Ва нақси минал амвали, сезне сыным ди малларны киметү белән. Вал анфуси, сезне сыным ди кешеләрне киметү белән. Ва самарат, сезне сыным ди җимешләрне киметү белән. Ва башири сабирин, ахырда Аллаһ Тәгалә әйтә аятның: "Сабыр итүчеләрне сөендер" ди. Аль-Бақара сурәсе 155-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Карык шушы аятка, кайтык шушы аятка, Аллаһ Тәгалә сыный 5 нәрсә белән. И обязательно ул сынау килә бөтен кешегә. Мәсәлән, без аптырыйбыз, нишәп миңа күп бәла казалар килә микән дип, башка кешеләрне күренми. Потому что башка кешеләр без күрәбез только тышкы якны гына. Ички якны без аны белмибез. Но Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен кеше сынала ди. Курку белән ди. И карагыз, хикмәт нәрсәдә Аллаһ Тәгалә беренче урынга куйды сынау курку. Мәсәлән, бала авырта башлый, куркабыз моны өчен, куркабыз. Вдруг үлеп китәр бала бит әле. Карт кеше авырта башлады, 70-тән артык уже, куркабыз аны өчен. Вдруг үлеп китәр. Үзебез дә каты авырта башладык, вдруг мин үлеп китәрмен. Менә беренче сынау килде курку. И галимнар әйтә, что менә бу курку ди, ул временный гына. Аннары ул вакыт җиткәч, үткәч, ул курку китә. Аннары икенче урынга куйды Аллаһ Тәгалә ачлык. Менә бу ачлык ул бик куркыныч сынау, авыр сынау. Әлхәмдүлилләh, безгә хәтле әби бабайлар аны күргән, без аны күрмәдек. Аллаһ Тәгалә безгә шушы сынауларны күрсәтмәсен. Ул инде ачлык бик авыр сынау дип беләм мин. Бик авыр сынау. Менә без ураза тотабыз. Ничә сәгать буе ураза тотабыз бит инде. Ашыйсы килә бит инде, бар, теге кызыгасың бит инде, шәсе дә килә. Әлхәмдүлилләh. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Монда урыс бар. Ярар, дәвам итәбез иншаллах. Аллаһ Тәгалә Коръәндә тагын бер кабатлыйм, сезне обязательно, непременно сынаячакмын ди. Шундый сынау белән, курку белән, ачлык белән ди. Мин сезгә бер вакыт сөйләгән идем, бер вагызны, бер хәзрәт сөйли. Саудовская Аравиядә анда передача бара, инде теге телевидениедә. Дини передачалар анда, в основном инде күп дини передачалар. И телефоннан бер шейхка шалтыраталар инде, видимо, Африка дәүләттән инде. И сорау бирәләр,
Рамазан ай бит инде. Әйтәләр, ну безгә ураза тоту, наверное, обязательно түгел, наверное, дип сорау бирәләр инде. Теге шейх аптырый, ничек обязательно түгел, бөтен кешегә обязательно бит, Коръәндә килә анда. Шушы сорау бирүче әйтә, безнең сахарга да ашарга бер нәрсә юк ди. Ифтарга да бер нәрсә юк ди, ашарга ди. Шейх шунда прямо телепередачада җылап җибәрә ди. Җавап бирә алмый. Менә Африкада дәүләтләр бар анда, аш. Безнең әлхәмдүлилләh тулы. Безнең әлхәмдүлилләh теге өстәлдә мул булып тора. Теге бер хәзрәт әйтмешне, Ризадин бин Фахретдин, Сталин вакытында булган муфти, Россияның муфтие. Безнең теге, как бы сказать, Россиядә галим булып саналган ул кеше. Зур гыйлемле кеше. Шушы Ризадин бин Фахретдин әйткән, 100 ел элек әле ул. Россиядә ди, ялкау булмасан ди, ачтан үлмисен ди. Чыннан да шулай, безнең плодородный земля, менә җирләр бар. Менә барасын хаҗга, Саудовская Аравиядә. Анда барага туры килде инде тоже берничә юлы белән. Самолет белән часын анда Дубайга. Дубайдан инде автобус белән барасын. Бер сутки 6 сәгать примерно инде барасы. 1800 километр килеп чыга. Бөтен теге пустыняларны, Саудовская Аравияны карап барасын. Шул инде пустыня эссе, шундый анда, ну, үзеннән бер моторлыгы бар инде аның тоже. Считай 45 градус күләгәдә, 80 градус кояш астында инде. Трассалар бик тип-тигез. Но пустыня кругом инде шул бер нәрсә үсми. Мөйладан бездә хоть нәрсә булса да үстергә була, анда бәрәңгеме, нәрсәме, анда бер нәрсә үсми. Анда все привозной инде. Мөмкин дә Саудовская Аравиядә анда бой яшиләр. Анда нефть бар, анда бар хаҗилар киләләр, анда как бы, әлхәмдүлилләh. Но элекке заманда 100 ел элек примерно нефть булмаган вакытында, анда ул вакытта аларда на самом деле мискин булганнар. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху вакытында мискин булганнар, то есть аш булган инде, ашарга да булмаган. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху вакытында да тоже ашарга әз булган инде. Но бу көндә, әлхәмдүлилләh, хәзер транспорт развитый булгач, аш түгел, әлхәмдүлилләh. Анда суны да китерәләр, ашауны да китерәләр. Менә бу ачлык сынау тоже бик авыр. Тоже бик авыр. Андары Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә: "Ва нақси минал амвали", андары сынармын ди, сезне ди, малны киметү белән ди. Малны киметү белән сынармын ди. Кай вакытны безнең малыбыз арта, кай вакытны безнең малыбыз кими. Бизнесменнарда да кай вакытны маллары арта, кай вакытны кризис була, банкрот була. Любой кешедә шулай ук. Андары сезне сынармын ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, кешеләрне киметү белән. Ягъни арабызда кешеләр вафат була, үлеп китә. Өлкән кешеләр буламы, яшьрәк буламы, үлеп китә, юк та сыный. Ва самарат, сезне сынармын ди, җимешләрне киметү белән ди. Ахырда Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләрне сөендер ди. Ничек без сабыр итәргә тиеш монда? Ярамый Аллаһ Тәгаләгә каршы эндәшергә, ярамый ишетмәгән, гел миңа менә шундый сынаулар килә микән дип, ягъни уфтанырга ярамый. Уфтанырга ярамый. Уфтанмасан, Аллаһ Тәгаләгә каршы эндәшмәсән, Аллаһ Тәгалә әйтә, синдер сабыр итүчеләрне нәрсә белән ди? Иҗмах белән ди, теге дөньяда. Ягъни кем шушы сынауларга сабыр итә, Аллаһ Тәгаләгә каршы эндәшми, шулай вакытында да намаз укый, Рамазанда ураза тота, аны калдырмый. Шушы бәла казаларга килгәнгә сабыр итә. Аллаһ Тәгалә шушы кешене сабыр иткән өчен әҗирләрне бирәм ди, хисапсыз ди. Ягъни хисабы юк. Намаз укыдың, аның хисабы бар. Садаканы бирдең, аның хисабы бар. Күпмедер анда язалар, фәрештәләр инде. Любой изгелектә бар хисап, но сабырлыкка юк. Аллаһ Тәгалә сабыр иткән өчен күп итеп әҗирләрне бирә, аның хисабы юк дип килә. Так, дальше дәвам итәбез.
Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ахасибан-насу ай ютраку ай якулу аманна ва хум ла юфтанун." Аллаһ Тәгалә кешеләр уйлармы дие, аларны калдыралар дип, тошта алар иман китергәннән соң. Ва лaqad fatana alladina min qablihim. Элекке заманда кешеләр яшәгәннәр дә, аларны да Аллаһ Тәгалә сынады ди. Фәльягъламанна Аллаһу алладина садаку ва лягъламанна алкадибун. Моны беләр өчен ди Аллаһ Тәгалә әйтә, сезне сыный ди. Кайсылары диндән нык торалар ди, кайсылары на самом деле диндән нык тормыйлар ди. И сынаулар һәр вакыт булачак дип килә. И Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр итте, тошта үзенең хикмәте белән сынаулар була. Элек тә бар, хәзер дә бар һәм булачак та. И Аллаһ Тәгалә сынаулар бирә кешене ничен диндән нык буламы кеше или диндән китәме кеше. И в период испытаний кайчан кешеләргә сынаулар килә, кемдер диндән нык кала, кемдер диндән төшеп китә. Менә мәчеткә йөри башлыйлар. Сынау килә кайбер кешегә. Кечкенә генә сынау инде Аллаһ Тәгалә бирә. Мәсәлән, мәчеттә может талашып китәргә бер-берсе белән инде. Анда әйтә, бармыйм бу мәчеткә дип инде. Анда җүнле кеше юк дип әйтә инде. Бер мәдрәсәдә укганда бер шәкерт шундый сүзләр әйткән иде. Мин аны сезгә әйткәнем инде. Кешене ди клубтан биздергә бик авыр ди. Мәчеттән биздергә кешене бик җиңел ди. Клубта ди аны тотып кыйныйлар анда ди, аны икенче көнне бар анда бара ул ди. Ә мәчеттә аңар бер генә сүз әйтә, уже все, анда бармый инде ул ди. Нишәп шулай микән? Белмисезме, нишәп шулай микән? Мәчеттә кеше тиз бизә, ә клубтан узак бизә. Потому что кеше дингә килү белән шайтаннар йөри кругом. Тырыша шушы диннән кешене тартырга, чтоб дингә басмасын. И галимнар әйтәләр, шайтанның юллары күп кешене дингә китермәсен өчен. Менә шайтанның максаты бит инде кешене диннән ерагайтырга, тамукка кертергә, җәннәттән ерагайтырга. Иң беренче максат шайтан куйды кешене тамукка кертергә, беренче шайтан кешене ширкка төшерә. Нәрсә ул ширк? Ул була Аллаһ Тәгалә диндәшлек кую инде. То есть Аллаһ Тәгалә белән рәттән башка затка табыну. Әгәр дә кеше башка затка табына икән, или ул динсез йөри икән, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, ул мәңге тамакта кала ди. Әгәр дә шайтан шушы динсезлеккә чыгара алмый икән, әгәр дә ширккә чыгара алмый икән, зур гынахка төшерә. Монда кеше утыру беләме, монда зина буламы, монда аракы эчү белән буламы, монда урлау буламы, бу зур гынахлар. Әгәр дә шайтан зур гынахлар белән ала алмый икән кешене, кичкенә гынахлар белән. Әгәр дә шайтан кичкенә гынахлар белән ала алмый икән, ул вакытта ала рухсат ителгән нәрсәләр белән. Мәсәлән, рухсат ителгән йокы, артыгы белән йоклау. Рухсат ителгән ашау, артыгы белән ашау. Бу да шайтанның өлеше монда керә. И шулай ук шайтан изелекләр белән дә кешене ала. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә әйтә, шайтан ди бер зур изелекне ябар өчен 70 кичкенә юлны ача ди. Ягъни мәсәлән, син мәчеткә бар, анда садака сал, шул сиңа җитәр. Җимахлы булырсың. Но намазга басма. Менә бу шайтанның вәсвәсәсе инде. Инде син бары бит инде гаеткә йөрисең, елга 2 тапкыр барасың бит инде, син бит мәчеткә килдең. Җимахлы буласың, кайгырма. Бу шайтанның вәсвәсәсе. Ягъни бу бит изгелек. Но зур изгелекне ябар өчен кичкенә изгелекләрне ача. Бит син бит инде ашлар үткәрәсең. Шесен үткәрәсең, җисен үткәрәсең, кырыгын үткәрәсең. Бу бит изгелек бит санала дип уйлый да кеше, намазга басмасан да була инде. И даже шайтан кешене мәчеткә китертә, садаканы солдырта, но намазга бастыртмый. Төрле юллардан намазга бастыртмый. А намаз ул белән ишен намазга бастыртмый шайтан. Потому что кеше намазга баскач,
ул көненә 5 тапкыр Аллаһ белән элемтәгә керә. Элемтәгә кергәч, уже гынахлардан саклана башлый. Уже аракыны ташлый, уже зина кылуны ташлый, наркотикны ташлый, ул аны белә. И специально шуның өчен намазга китертми кешене. Намазга басмаган кеше ул аңар утырына уйламый. Аңар барыбер аракы эчтеммени, моны иттеммени, зина кылдыммени, урладыммени дип, ул барыбер аңар. Потому что намаз, именно намаз кешене начар эшләрдән тота ди Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә. Андары изгелекләр белән дә алалмагач, нишли шайтан башка кешеләрне котырта моңар каршы. Әйтәләр, син бит әле яшь, ник клубка йөрәне, пенсия чыккач намаз укырсың, дуслары килә. Теге бер авылда инде бер туганым бар иде. Үлеп китте инде ул шу белән. Ширгә ярата иде. Мен аны мәчеткә өндәдем, мәчеткә чакырдым. Мәчеткә йөри башлады бу, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһның рәхмәте белән. Бер вакыт мәчетне ташлады. Мәйтәм, ничә мәчетне ташладың син? Ул әйтә, ну бит мине балачагы үртәле ди, теге мулла дип ди. Кеше исерек исемен күтәрә ала икән. Мулла исемен күтәрә алмый нишәбер. Кызганыча каршы кеше мәчеткә керергә дә яла нишәбер. Шуның өчен күп вакыт, кай вакытта клубта үткәрәбез мероприятие, ни өчен? Потому что кеше клубка ияләнгән. Клубны ярата ул, яшьләр басуны ярата инде. Анда үткәрәбез. Мәчетне юк, мәчетне нишәбер теге ул ули изгеләр йорты дип бу. Да бу изгеләр йорты, но изгеләр йортының өчен генә түгел. Бу гынахлы кешеләр өчен дә бу. Гынахлы кеше әгәр дә монда килмәсә, кая ул үзгәрә? Кая ул гынахтан туктый? Белми бит ул аны. Именно гынахлар өчен первую очередь менә бу мәчет төзелгән. Чтобы гынахлы кеше килеп монда үз-үзен үзгәртсен өчен инде. Именно теге кичкенәдән ук теге өйрәтмәгәч инде балаларны аларга мәчеткә керергә авырак, теге яламысың шунда. Вот кичкенәләрдән өйрәтсәң мәчеткә инде, ул вакытта ул мәчеткә керергә ялмый инде. Яндары Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Пәйгамбәр саллаллаһу сорадылар, иң каты сынаучылар кем дип. Ул Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ул пәйгамбәрләр ди. Соңыннан изе гамәл кылучылар ди. Соңыннан алар кебек кешеләр ди. Менә иң каты сынаучылар икән пәйгамбәрләр. Андары изгелеккә карап инде. Бүген көндә иң каты сынала торган дәүләт нинди, беләсезме? Палестина. Мусулманнар бит. Сынаулар иң каты. Менә Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кайда күбрәк изге кешеләр икән, чем күбрәк изгелерәк кеше, тем сынау күбрәк килә шушы кешегә дип килә. Но сынау дигән сүз бу не означает то, что бу бәхетсезлек дигән сүз. Юк, сынау дигән сүз бу наоборот, Аллаһ Тәгалә моны ярата дигән сүз. Сынауны кеше үтеп, рухи яктан аның дәрәҗәсе күтәрелә. Сынауны үтеп, ул иҗмакта аның дәрәҗәсе күтәрелә. Бер хәзрәт бер вагызында сөйли, кай вакытны уйлыйсың ди, менә Юсуф хәзрәт уйлашын вагызында сөйли. Авыртасың бит инде, анда температура буламы, грипп белән авыртасыңмы? Янда бер атна авыртасың, ике атна авыртасың, уйлыйсың инде шушы ике атна эчендә бит син күпме изгелек кыла аласың. Син бер нәрсә эшли алмыйсың. Авырту белән. Ул әйтә, юк ди. Аллаһ та специально сынауны бирде ди. Син изгелек белән ди, син иҗмакта шушы дәрәҗәгә менә алмыйсың. Аллаһ та шушы дәрәҗәгә сине менгәзәсе килә. Изгелекләрне менә алмыйсың. Аллаһ та сынау биреп куя сине. Шушы сынау аркылы шушы дәрәҗәгә менәсең ди. Яндары Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кеше дини тотуына карап сынала ди. Әгәр дә ул дини каты тотса, аңа карата сынау да катырак дип килә. Әгәр дә ул дини йомшак тотса икән, дини тотуына карап сыналачак ди. Кеше сынаудан җир өстендә гынахсыз йөргәнчә хәле котылмаячак дип килә инде. Менә сезгә тоже сөйләдем, тагын бер сөйлим. Мусим районда булганда, тоже анда бит инде мен тоже практика үткәнем бар.
Бер 15, может 20 ел булды микән инде ул. Анда бер бабай инде мәчетне яраткан, инде мәчеткә һәр вакытта да булышкан. Анда инде стеналарны тышлап йөргән инде. Бу 7 ай буе урын өстендә ятты инде үлем алдыннан. Шушы бабай миңа әйтә, нишәп мине Аллаһ та шулай итеп газаплый ди, мин бит изгелек кылдым ди. Менә шушы хадисне таянып әйттем мин, әйттем, Аллаһ Тәгалә бит синең наоборот чистарта. Сине тели теге дөньяга чиста булып чыгуын. Менә кай вакытны без кайгырабыз, теге нишәп шундый авырлыклар килә, сынаулар килә. Юк, Аллаһ Тәгалә шушы сынаулар аркылы кешене чистарта икән, гөнаһлардан чистарта. Кеше шулай сынаулар килеп, теге дөньяга гөнаһсыз чиста булып китә. Теге дөньяга гөнаһсыз чиста булып китү ул бик зур әйбер. Аллаһ та шушы кешене җмаһка кертә дигән сүз иншалла. Газаптан котыла дигән сүз. Мусульман кешесе дигән шуны яхшы анарга тиеш. Аллаһ Тәгалә үзенә ихластан гыйбадат кылучы кешегә бары тик хәйле нәсәгенә бирә дигән. Аермасы юк аңа килгән нәрсә бәла казамы яки бәхет шатлыкмы. Аллаһ та Куранда әйтә: "Кул ла юсибана илля ма катабаллаху лана хува маулана ва галя Аллаһи фалятаваккалил муъминун" ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Тәүбә сүрәсе 51-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Безгә Аллаһ Тәгалә тәкъдирдә язган хәйле нәсәгенә килә. Ул безнең яклаучыбыз һәм мөэминнәр Аллаһка гына таянсыннар дип килә. Ягъни Аллаһ та шушы аятта әйтә, менә моны анаган кеше кем бу аятны аный икән, кем изелекне кыла икән, ул аны аный. Әйтәргә куша Аллаһ та, бу синең өчен хәйле генә ди, бәла каза килсә. Ягъни без, мәсәлән, больниста ятабыз икән, ул безнең өчен хәйле. Бер кеше миңа сөйләгән инде ул теге бер монда түгел инде ул. Бер поселокта яши ул кеше, ул дингә килде ул үзе. Мин ана сорадым, ничек син менә дингә килдең соң? Ул миңа әйтте, мин ди эпилепсия чире белән авырттым ди. Берничек дәвалап булмады дип әйтә инде. Төрле врачларга бардык инде, даже Мәскәүгә хәтле җиттек ди, даже анда профессорга хәтле җиттек ди. Юк ди, дәвалап булмады дип әйтә инде. Күрше бер апа бар иде. Абыстай апа. Ул миңа килеп дугалар өйрәтеп китә иде ди. Бер вакыт әйтте, давай улым, менә мин китап алып килдем, намаз китабын өйрән әле дип әйтте ди, шушы апа. Абыстай апа инде. Мин аңа әйттем ди, ничек инде нинди синең дугалар булышыр? Нинди синең намазың булышыр дип әйттем. Миңа даже бит Мәскәүдәге профессорлар да булыша алмады дип әйттем ди. Аны сүзен тыңладым дип әйтә. Намазга бастым ди. Менә уже 8 ел намаз укыйм ди, эпилепсия чире юкка чыкты ди. Моның объяснениесе бар, анатмасы бар. Ислам дине галимнәре әйтәләр, эпилепсия чире 2 төры бар икән. Медицин ягыннан һәм җин ягыннан. Медицин ягыннан булса, ул вакытта әлбәттә, конечно, врачка барырга кирәк, анда дәваланырга кирәк анда. Но җин ягыннан булса, ул вакытта врачлар моны дәвалый алмый. Аны кирәк дугалар белән дәваларга. Шүкрүчегә барыпмы, или үзең намазга басыпмы. Менә бу эпилепсия чире белән чирләгән кеше намазга баскач, күрәсен аның чире булган җин ягыннан инде. Күрәсен намазга баскач, җин ягыннан булгач, җин моны киткән ташлаган инде, все кит. Алхамдулилlah. Шуның өчен кай вакытны теге кеше дәвалана алмый. Врачлар әйтер, син теге мәсәле син сәламәт дип әйтә, кеше ширли, авырта. Кешене җине шир белән авыртканы ничек белеп була, әгәр дә врачлар әйтәр икән, синең бөтен нәрсә нормально. Бөтен анализлар нормаль күрсәтә. Авыртасың. Бу вакытта җин ягыннан син авыртасың дигән сүз инде. Бу вакытта нужно именно намазга басарга, уразага басарга, күп итеп дугалар кылырга, күп итеп Коръән укырга, күп итеп Коръәнне тыңларга. Юл постоянно шулай. Бер көн, 2 көннә җитми. Кирәк айлар буе, может, еллар буе кемгәдер кирәк. Ул вакытта гына шушы ширне Аллаһ та дәвалый иншаллах.
Менә бу дава буенча ислам дине галимнәре әйтәләр, кеше давалансын өчен кайбер сәбәпләр туры китерергә кирәк. Ул вакытта гына кеше давалана икән. Монда Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисенә таянып инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу янына бер кеше килде. Эшем авырта ди. Ул әйтә, бар, бал аша ди. Ул бар, бал ашады, эше авырты бетмәде. Эшем авырта ди, бетмәде ди, бар, тагын бал аша ди, бетмәде ди. Өченче тапкыр килде, бар, тагын аша ди. Анда бал ашаганнан соң моның эше авырты бетте. Шушы хадистән галимнар әйтәләр, кеше давалансын өчен ике сәбәбе туры китерергә тиеш. Беренчесе дару туры килергә тиеш, икенчесе дозасы. Ягъни беренчесендә дару туры килде, ул бал ашады, но дозасы туры килмәде әле. Өченче тапкыр ашагач кына балны дозасы туры килгәч кенә кеше даваланды. Шуның өчен бит инде врач яза, шундый дару и доза туры килергә тиеш. Мәсәлән, бер атна даваланырга кирәк. Әгәр дә монысы да туры килсә, дозасы да туры килсә, иншалла кеше давалана. Бүген ничә минутта намаз? 29, вакыт бар, иншалла. Дәвам итәбез. Әйтди, Аллаһ Тәгалә әйтә, безгә Аллаһ Тәгалә тәкъдиргә язган хәйр нәрсәгә килә ди. Ул безнең яклаучыбыз һәм мөэминнәр Аллаһка гына таянсыннар ди. Вот Аллаһ Тәгалә әйтә, "Кул ла юсибана илля ма катаба Аллаһу лана хува маулана ва ала Аллаһи фалятаваккалул муъминун." Тәүбә сүрәсе 51-нче аят. Ягъни без баниста ятабыз, авыртабыз икән. Аллаһ Тәгалә әйтте, бу синең өчен хәерле ди. Кайгырма ди. Бу синең өчен хәерле. Банисталыктан икән, бу синең өчен хәерле. Башың авырта икән, бу синең өчен хәерле ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни кем моны аңлый, без әйтәбез, без довольны своей судьбой. То есть Аллаһ Тәгалә безгә бәла каза бирәме? Әлхәмдүлилләh, без әйтәбез, моны белән довольны. Риза булырга кирәк. Аллаһ Тәгалә безгә бәхет, шатлык бирә икән. Әлхәмдүлилләh, моны белән довольны. Әлхәмдүлилләh. Әгәр дә кеше Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, иманны кеше ди, иманны кешенең ди, бер кашанда положениесе проигрышта булмый ди. Әгәр дә аңар берәр нинди менә мондый бәхет ирешә икән, бәхетлек, шатлык, Аллаһка шөкр итә ди. Бу моның өчен хәерле ди. Әгәр дә аңар бәла каза ирешә икән ди, аңар сабыр итә ди, бу да аның өчен хәерле ди. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу безгә өйрәтә, ничек тормышта яшәргә. Әгәр дә кеше тормышта шушы хадисне аңлаган булса, кешегә шушы тормышта яшәргә җиңел була. Потому что һәрбер кешенең килә ибәлә каза да була, авырлык та була, и җиңеллек тә була. Коръән-и Кәримдә Аллаһ Тәгалә дип әйтә. Авырлык белән җиңеллек килә ди, авырлык белән җиңеллек килә ди. Анда шундый аят бар. И галимнар шушы аяттан тәфсир кылалар, то что бер авырлык килсә, җиңеллеге 2 мәртәбә күбрәк. Авырлык килә икән, менә авырлык моны хәтле, җиңеллеге 2 мәртәбә күбрәк. И бөтен кешенең шулай. Әгәр дә без шушы авырлыкка сабыр итсәк, Аллаһ Тәгалә каршы тел тешне тидермәсәк, безгә савап языла хисапсыз дип килә Коръәндә. Коръәндә хадистә мисә түгел. Хисапсыз саваплар языла безгә. То есть, мәсәлән, без намаз укыдык, аның хисабы бар, күпмедер микъдарда язылар савапны инде, име? Ураза тотабыз, күпмедер бар. Но сабырлыкның юк. Монда Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә кешегә шушы сабыр икән өчен күп итеп саваплар бирер. Төн даже яңгыр кебек саваплар явыр дигән аңар. Туктамыйча. Менә сабыр итсәк, Аллаһ Тәгалә безгә шул сабыр икән өчен күп итеп әҗерләр яза икән, саваплар бирә. Галимнар, ислам дине галимнары әйтәләр, кешегә килгән сынауларны 3 сәбәп белән анаталар. Беренчесе, кем икәнен ачыклау өчен Аллаһ Тәгалә сынау бирә. Аллаһ Тәгалә сыный кешене. Кеше ачыклана сынау белән. Сынау булмаган вакытта кеше ачыкланмый, ул иштә аның.
Чыннан да Аллаһка ышанам икән или юк микән дип. Кайбер кешеләр рахат вакытта үзен дини, намаз укучы, мәчеткә йөрүче итеп күрсәтә. Но бәла каза килгәч, ташлый. Монда мәчеткә йөрүчеләр күпме булды? Раз берәни бәла каза килде дә, раз ташлады. Аллаһ та Коръән-и Кәримдә әйтә: "Вала набливаннакум хатта нагъламул муҗахидина минкум вас-сабирин." Аллаһ та әйтә: "Әлбәттә сезне сынарбыз" ди, хатта сезне белер өчен. Кем дин юлында теге көрәшә, и сабыр итә дип килә инде. Монда кешегә сынаулар төрлечә була, төрле сынаулар килә кешегә инде. Аннары икенчесе, галимнар әйтәләр, Аллаһ Тәгалә сынау бирә кешене тәрбияләр өчен. Аллаһ Тәгалә шушы сынау аркылы кешене тәрбияли. Аннары туры юлга бастырыр өчен сынау бирә. Кеше динсез вакытында йөри, Аллаһ Тәгалә бер бәла каза биреп куя, и кеше намазга баса. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Ва ланузиқуннакум минал азабил адна дунал азабил акбар лааллахум ярҗигун." Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Сезне ди әлбәттә сезгә ди сынау бирәбез, газап бирәбез ди." То есть без кичкенә газапны бирәбез ди, олы газап алдыннан ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бәлки сез туры юлга басасыз ди. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу дөньяда булган сынаулар кичкенә газап? Потому что кабердә килә катырак газап. Бу дөньяда безнең баш авыртамы, бәла каза килдеме? Теге кабердәге газап белән чагыштырганда бу газап түгел. Бу мелочь дип әйтәбез инде. Аллаһ Тәгалә шушы гынахлардан кеше туктасын өчен, кеше намазга бассын өчен, кеше бит инде гынахта яши. Аллаһ Тәгалә белә, әгәр дә шушы гынахта йөреп үлеп китсә, ул теге дөньяда газапланачак. Аллаһ Тәгалә аны яратып, бу дөньяда бирә бернинди кичкенә газап. Чтобы шушы гынахтан туктасын өчен, чтобы намазга бассын өчен, чтобы уразага бассын өчен. Намазга баса, уразага баса, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә теге кабердә булган газаптан котыла андары. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Әҗир савапның ди зурлыгы ди сынауның зурлыгына карап." Әгәр дә Аллаһ Тәгалә бер төркем кешеләрне яратса, аларны сыный. Ягъни, әгәр дә кешегә сынау килә икән, димәк, Аллаһ Тәгалә шушы кешене ярата икән. Кем дә кем моңа риза булса, Аллаһ алардан риза була ди. Кем дә кем ачуланса, аңа Аллаһ та ачулана ди. Бу хадисны Тирмизи ибн Маҗа китерә. Риваятында инде. Кара шушы хадистә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи әйтте: "Әҗир савапның ди инде зурлыгы сынауның зурлыгына карап." Ягъни, сынау зур икән, моның савабы күбрәк була. Әзрәк икән, моның савабы әзрәк була. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә бер төркем кешеләрне яратса, аңа сынау бирә икән. Кем дә кем моңа риза булса ди, Аллаһ аны ярата ди, риза була ди. Кем дә кем ачуланса, Аллаһ та аңар ачулана ди. Әгәр дә 40 көн эчендә берәр сынау килмәсә, Гомар ибн Хаттаб әллә Аллаһ Тәгалә миңа ачуланды микән дип әйтә торган булган. Гомар бин Хаттаб була сподвижник, Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу сахабысы була. Ул була мусламаннарның җитәкчесе. То есть, иң көчле дәүләт белән идара итүче була ул заманында. Гомар бин Хаттаб әйтә торган булган, әллә Аллаһ Тәгалә миңа ачуланды микән 40 көн эчендә сынау килмәгән булса. Но без Аллаһ Тәгаләдән сынау сорарга ярамый бездән. Наоборот, җиңеллек сорарга кирәк. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләдән сынау сорасак, Аллаһ Тәгалә шуны сынау бирергә мөмкин, что без аны күтәрә алмыйбыз. Наоборот, сынау килде икән, җиңеллек сорарга кирәк Аллаһ Тәгаләдән. Җиңел әйтсен. Сынау сорарга ярамый кеше Аллаһ Тәгаләдән. Кирәкми. Аллаһ Тәгалә ул шуны сынау бирергә может, что кеше моны түзә алмас. Кади дигән Аш-Шурайх тоже элекке заманда яшәгән бер зур галим. Ул әйткән: "Әгәр миңа сынау килсә, сынау инде бу испытание. Аллаһ Тәгаләне 4 нәрсә искә төшереп мактыйм ди.
Беренчесе, бу сынау элеккесеннән зурак булмаган өчен дип килә. Менә бу сынау элеккесеннән зурак булмаган өчен. Икенчесе, элеге сынауны үткәреп җибәрергә сабырлык биргән өчен. Менә икенчесе, элекке сынауны үткәреп җибәрергә сабырлык биргән өчен. Аннары сынау килгәч, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип әйтеп савап алыр өчен. Дөрестә без Аллаһ Тәгаләнеке һәм дөрестә без Аллаһка кайтабыз дигән шундый аят бар. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. Кеше вафат булгач, шушы аятны укыйбыз. Аннары дүртенчесе, бу сынау ислам дине белән бәйле булмаган өчен дип мактыйм ди. Аннары өченчесе, Аллаһ Тәгалә сынауны бирә гөнаһлардан чистартыр өчен. Аллаһ Тәгалә бирә сынауны. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум ва яфу ан катир." Шура сурәсе 30-нчы аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин" Сезгә ди бәла казаларның сәбәбе ди сезнең кулларыгыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни гөнаһлар сәбәпле кешегә бәла каза килә икән. Кеше инде, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләне танымыйча йөри, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылмыйча йөри, гыйбадәт кылмагач аның гөнаһлары өстәлеп бара. Аллаһ Тәгалә бер аңар бәла каза биреп куя. Чтобы дингә бассын өчен инде. Чтобы намазга бассын өчен, чтобы уразага бассын өчен инде Аллаһ Тәгалә. Ни өчен? Чөнки үлгәннән соң ул белә Аллаһ Тәгалә анда аңар газап көтә. Әгәр дә ул дингә басмаса. Әмма да Аллаһ Тәгалә бәла каза биреп куя, чтобы Аллаһның диненә кайтсын өчен. Андары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ма асабака мин хасанатин фамин Аллаһ, ва ма асабака мин сайятин фамин нафсик." Әгәр дә сезгә бер нинди җиңеллек, яхшылык ирешә икән ди, бу Аллаһтан дип әйтә. Әгәр дә бер нинди начарлык ирешә икән ди, бу үзегездән дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Үзегездән. Безнең ничә минутта